Исәнмесез, Сөмбикә журналының YouTube каналын караучы милләттәшләрем. Мин сезгә бүген җиләк чыры булганга күрә, үземнең җиләк пирогымның рецебтын белән уртаклашасым килә. Аның өчен без алабыз 100 грамм ак май. Аңарга кушабыз 180 грамм ак он. Аңарга кушабыз 50 грамм шикәр комы. Хәзер шуннан уылмалы камыр басабыз. Хәзер аңарга бер пачка ванилин салабыз. Көпшәкләндергеч салабыз бер чәй калагы. Һәм аны уабыз. Җәй көне җиләк бик күп. Быел бигрәк тә күп булды җиләгебез. Ул җер җиләгенең исенең тәмлелеге, алар шундый эре быел, шундый кып-кызыл булып пешкәннәр. Җиләктән нәрсә генә ясарга булмый. Менә мин шушылай иттереп җәй буе шушы җиләктән без пирог пешереп ясыйбыз. Ул пирог бик җиңелчә генә, бик тиз генә ясала торган пирог. Ханымнарга, туташларга, әгәр дә кирәк дип тапсалар, менә шушы рецепт белән пешереп карасыннар иде. Менә камырым әзер. Хәзер без аны 15 минутка суыткычка куеп торабыз. Ул үз формасына бераз гына суынырга тиеш. Менә мин җәй аен шуның хәлен көтеп алам. Җәй аен бик яратам мин. Мин җылылыкны яратам, матурлыкны яратам. Җиләкләрне күп җыябыз без җиләкләрне. Бүтән суыткычларны тутырдык инде. Мин кышка әзерләп куям. Кыш көндә менә без аларны алабыз да, компотлар кайнатабыз. Без аннан тәмле пироглар ясыйбыз. Менә һәр мин суыткычтан камырымны алдым. Хәзер аны менә шушылай табага җәябез. Хәзер без аны менә шушылай иттереп. Бармак белән генә моны җәябез. Бармак белән генә табага җәябез без аны. Менә шушылай иттереп табага камырны җәеп салабыз. Хәзер эшлеген салабыз. Аның өчен менә мин монда 2 аш кашыгы шикәр комы сибеп җибәрәм. Һәм 300 грамм җиләк, җир җиләге салам. Җиләкнең сез яфрагыннан чистартмагызмы? Җиләкне яфрагыннан чистартмыйбыз инде. Ансы да файдалы бит аның. Бик тәмле, файдалы гына. Менә шушылай итеп. Бик матур була. Бик матур була, бик тәмле була. Аның пешкәндәнең исенең тәмлелеген белсәгез әле сез. Бүтән бүлмәгә тарала, исе тәмле булып, хуш исле. Җиләк бик тәмле инде. Кыш көне менә пешерәсең аны, име? Җәйләрне искә төшертә инде, менә бик тәмле була инде. Хәзер шуңарга 2 бал калагы белән өстенә крахмал сибеп җибәрәбез. Крахмал ниндине? Мин крахмал кукурузныйны кулланам. Кукурузный крахмал әйбәтрәк. Хәзер шушы калган 2 аш кашыгы песокны, шикәр комын сибеп җибәрәбез хәзер. Менә шушылай итеп сибәбез дә. Аның бернинди авырлыгы да юк. Бу пирог бик җиңел, бик тиз пешә. Тәмле, бик тәмле була инде, ләкин. Хәзер аны 180 градуслы җылытылган мичкә 25 минутка тыгабыз. 25 минут. 25 минут була, әйе. Хәзер әле аның тагын бер секреты бар. Бер күкәй ягына 2 аш кашыгы шикәр комы салып, күпертәбез күкәй ягына.
Менә минем көкәй ягы менә көкәйтеп пешерде. Менә ул хәзер әзер. Хәзер менә шушы кабартылган, күпертелгән күкәй ягын менә шушылай итеп пакетка салабыз. Бу пирогны бизәү өчен Бу кулланыла. пирогны бизәү өчен кулланалар, әйе. Ул аны менә шушыны салгачтан тагын плита нигә мишкә тыгып алабыз 15 минутка гына. Җиләкләр белән калган җиләк юеш белән бизибез. Аны моны матур итеп бизәр өчен пакетны гына кисеп тә куярга була, насаткалар белән дә куярга була. Инде тортлар пешергәчтен менә шушындай насатка белән кулланам. Менә шушылай иттереп. Бүлмәгә шундый дуслар, хуш ис таралды, җиләк исе, җәйге ис. Менә 25 минут вакытыбыз узды. Хәзер без аны алабыз да. Хәзер күкәй ягы белән бизибез. Матуррак иттереп. Монда инде һәрбер кешенең үз фантазиясе, ничегрәк иттереп бизисе килә. Исе тәмле, шундый хуш исле. Тәмле дә инде җәй айларын бик яратам. Җәй ае бик матур. Кышлар сайрый, җиләкләр пешә, чәчәкләр матур итеп чәчәк атып утыралар. Менә монда бер күкәйнең сарысы камырга китте, берсе менә шушылай итеп бизәр өчен. Пирогны менә күкәй ягы белән бизәдек. Хәзер 15 минутка яңадан мишкә тыгып алабыз. Менә безнең 15 минут вакытыбыз узды. Пирогыбыз әзер. Менә ул шундый матур итеп, хуш исле булып өлгерде. Хәзер бу пирогны бизибез. Хәзер бу пирогны бераз гына суытабыз. Бер 10 минутлап аннары бизибез. Безнең пирогыбыз суынды. Хәзер без аны үзебез теләгәнчә җиләкләр белән бизибез. Менә монда кызыл карлыган, кара җиләк салабыз. Шушылай иттереп, матур иттереп бизибез дә безнең пирогыбыз әзер була. Монда җәйнең бөтен витаминнары, бөтен җиләкләре керә бу пирогка. Менә хәзер без аңарга кура җиләге салабыз. Хәтта чәчәкләр белән дә бизәргә була. Чәчәкләр белән дә бизәргә була, әйе. Ашый торган чәчәкләр бар бит, насторция чәчәкләре, менә шулар белән дә матур итеп бизәргә була. Була моңарга мяталар куярга, әгәр дә яшел төс кертәсегез килсә, мяталар белән дә бик матур, бик тәмле килеп чыга инде. Бу бәйрәмнәргә, туйларга, Бәйрәмнәргә бик зур күчтәнәч. Бу торт урынына да бара, пирог урынына да бара. Менә безнең пирогыбыз әзер. Чәйләрегез тәмле булсын, ханымнар, туташлар. Ирәнегез, пешерегез, бик тәмле.